لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu. Yakın arada çığa turgan Heyle degan kitabımdan bir izlik. Ebu Hanife'nin Heylesi deb atalar. Ebu Hanife ol galimler arasında bek şöhretli, hikmetli galim bular. Aның гыйлем алып башкаларга гыйлем бирүе һәм халыкка фәтвәләр биреп яшәве күп кешеләргә билгеле булса кирәк. Аның хикмәтләре хакында бик күп китапларга язылган, аның турында бик күп сөйләнде һәм хәзер дә сөйлиләр. Менә мин дә аның бер хәйләсен сезгә ирештергә булдым әле. Бу хәйлә шәригать хикмәләре белән бәйле булганга, моңа шәргый хәйлә дип әйтелә. Ebu Hanife'nin birinci heylesi. Bir zaman Ebu Hanife yanına bir ir kilip, ey Ebu Hanife Hazretleri, mine min bir yuqqına nerşe arkasında hatınıma bik katı aşığım kilip, onu ırıştım. Onun da mina yukbar nerşelerge beylenip yerüm arkasında aşığı kildim. Ol da hazır minin bilen sileşmi başladı. Minim ona tağı da aşığım artıp gitti. Şundan soň min hatыныma, ey hатын, eger de sen ertengi namazga kadar minim bilen sileşmeseň, minnen siňa talak deyip, anarga şartlı talak ettim. Ey Ebu Hanife, balalarыбыз da var, ondan soň özüme de hatınsız kalı şiten bulacak. Nişlerge indi deyip, sinden kiňeş sorarga deyip, kildim diyen. Rasulübüz sallallahu aleyhi ve sellem talakны oynap eytseň de, şınlap eytseň de tişe diyen. Bu irde talakny eytkeş, katı aşıp Ebu Hanife'ge kiňeşke kilgen. Ebu Hanife anardan, sen talak dip eytkende niyetlep eyttiňmi dip soragan. Tegir, eyye, min niyetlep eyttim diyen. Şundan soň Ebu Hanife ana bir bik kerekli heyleni iretken. Hem ana, hazır sen qayta mahallegizning meşetindeki mezin bilen sileşip, anardan 15 minut aldan yırtığızda ertengi namaz aldından yuri, yalgan azan eyttirt. Senin hatanın anı şın azan deyip oylap, senin bilen sileşer de, senin şartlı talagın yukka çıgar. Hatınına talak düşmez diyen. Bu tezgine mezin yanına qaytıp, mezinge bütün särni söylep anlatıp bire. Hem mezin mının bilen rizalaşıp, azanını aldan kilip yırtlarında eytirge bula. Şundan soň iyine qaytıp gite de, mezin kilip azan eytkinçi erterek uyanıp, hatının uyata hem ana. Ey hatınım, söyleş indi deyip, hatının söyleşirge indi. Hatını irinin yalvarıp soravına bir de işi gitmi. Şenki ol kirekmegen yukbar nerselerge beylenip, hatınının tinkesine deyip, hatının özünden bizdirgen indi. Hatınının anı köresi de kilmi başlagan. Şuna göre anın irinden ayrılıp gitesi kile. Şundan soň mezin erte bilen va'deleşken vakıtta kilip, alarının yırtlarına kerip, hatın işitirlik derecede yalgan azan eydi. Hatın azan tavışın işitip, bik katı şatlanıp yerine, sinden nişe mertebe talak saragan idim, talak birmegen idin, elhamdülillah, mene min sinden qıtıldım, hazır min sinin bilen yeşekmen deyip, şatlanıp yerine eytip bitiru ola, mezin şulşak manara başına menip, bütün avılga işitirlik itip şın azanını eytip jibere. Bu hatın mezinning şın azan işitkeş aptırap irine, bu nindi azan deyip sarı. İrana, keşe bitu yalgışa hatalana, bizning mezinde bugün yalgışıp namaz vakıtı kirgençe yalgış azan eytti diyen. Bu irinin hatını şulşak özünün irinden ayrılmaganın anlagan, hem tırmışların birge devam etkenler. Şundan soň irde hatının başka yukbar nerseler bilen barışmagan, ana rencitmegen, hatında irine itaatli bulup yaşay başlagan.
Менә шулай, кардәшләр. Әбу Ханифа хәзрәтләре гаилә сакланып калсын һәм Аллаһның гаршы селкенмичә калсын өчен кайбер хәйләләрне кырган. Әлхәмдүлиллаһ. Хәйлә хакындагы кагыйдәне белеп кую беребезгә дә зыян итмәс. Менә сезгә хәйлә кылу өчен бер иң кирәкле кагыйдә. Хәйләне Аллаһ Тәгалә өстебезгә йөкләгән фарыз, ваҗибләрне төшерү өчен кулланырга ярамый. Һәм шулай ук харам нәрсәләрне хәләлгә чыгару һәм кешеләргә зыян итү өчен дә кулланырга ярамый. Инде хәзер сезгә Әбу Ханифаның кайбер хикмәтле сүзләрен дә ишеттерәсем килә. Белеп тор, кешеләр белән яхшы муамәләдә булмасаң, алар сине дошман күрерләр. Хәтта ата-анаң да синнән риза булмас. Шәрәфле кешеләрне хөрмәтлә, гыйлем әһлен биек дип бел. Остазларга хөрмәт күрсәт, начар кешеләр белән дуслашма, яхшы кешеләр белән дуслаш. Күңелеңне киң тот, әмма сиреңне бер кемгә дә сөйләмә. Сыналмаган кешенең дуслыгына ышанма, күңелеңә ошамаган эшкә тотынма, авырлыкка түземле бул, гүзәл әхлаклы, киң күңелле бул, киемең чиста һәм яңа булсын, менгән атың яхшы булсын. Хушбуй куллан, сый мәҗлесләренә юмарт бул, гафу ит, кайбер нәрсәләргә күзеңне йом. Авырган дус ишләрне барып күрә алмасаң хәлләрен сораштыр. Сиңа килмәгәннәр белән багланыш тот. Синнән югары, түбән һәркемгә сәлам бир. Менә бу аның хикмәтле, файдалы сүзләре, мөхтәрәм җәмәгать. Демәк, нәтиҗә ясап нәрсә дип әйтәбез инде? Хәйләкәрне бер кем дә яратмый. Хәйләләрне кылу харам. Ләкин әгәр дә ул ике якка да файда китерә торган булса, тормышыбызны алып барыр өчен кайбер хәйләләрне кылсак дөрес икән. Йосыф алейһиссәлам да, Әйюб алейһиссәлам да, Ибраһим алейһиссәлам да хәйләләр кылган һәм алар Куръанда бар, алар хакында барысында язып, хәйлә дигән китаптан укырсыз дип өмет итәбез. Иншалла тиз арада ул чыгыр. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.